Исәнмесез, балалар, ничек шәхес булырга темасы буенча практика өлеше. Балалар, баганалардагы сүзләр аңлатмалары белән буталган. Терминның дөрес аңлатмасы белән бер-берсенә китерегез. Әйдәгез әле, балалар, сезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып китик. Әхлак. Кешенең үз-үзен тотышын, аның башкаларга әйләнә-тирә мөхиткә һәм үз-үзенә мөнәсәбәтен яхшылык һәм явызлык, гаделлек һәм гаделсезлек ягыннан җайга салучы үзенчәлекле рухи кагыйдәләр. Вөҗдан. Әхлакый бурычыбызны ничек үтәвебезгә эчке контроль. Глобальләшү. Халыклар һәм илләрнең үз-ара йогынтысы көчәю белән характерлана торган планетар үсеш стадиясе. Җәмгыять. Кешеләрнең үз-ара аралашу ысуллары һәм аларның күп кырлы үз-ара элемтәләре чагылыш тапкан берләшү рәвешләре җыелмасы. Ихтыяҗлар. Шәхеснең, кешеләр төркеменең, тулаем җәмгыятьнең яшәешен һәм үсешен тәэмин итү өчен кирәк булган нәрсәләр. Социаль нормалар. Аерым кешеләрнең социаль төркемнәренең тәртибе һәм гамәлләре нигезләнә торган кагыйдәләр, үрнәкләр. Социальләшү. Шәхес булып җитлегү процессы. Социальләшү агентлары. Кешенең шәхес булып җитлегүенә ярдәм итүче факторлар. Икенче бирем. 2-3 сүзлектән шәхес һәм җәмгыять сүзләренең билгеләмәләрен табып күрсәт. Аларны чагыштыр. Әгәр бер үк сүз төрле сүзлектә төрлечә аңлатылса, бу аерманы аңлатып бирергә тырыш. Ничек шәхес булырга темасы буенча практика өлешебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.